Uylансаң, артқа бұрылып қарасаң, шынында шақты йыллар артта қалған екен лабаса. Бит барсы да кешегенә кебек. Хәтта минем менә инструменталь ансамбль булдыру теләгем дә моннан 15 ел чамасы хыялланган хыялым иде. Бөек җырчыларыбызның юлын дәвам итү, без ишетеп үскән, тәрбияләнгән җырлардагыча уен коралларына кушылып җырлыйсы килү теләге бүгенге көнгә кадәр миңа тынгылык бирмәде. Һәм менә ниһаять, иҗатыма 25 ел узгач, нәкъ менә бу елны мин үземнең хыялымны тормышка ашырам. Әлбәттә, бик рухланам. Һәм сез мине башка яктан ачырсыз дип уйлыйм. Димәк, Аллаһка тапшырып, без башлыйбыз.
Hayırlı kiş, isenlermisiz, hayırlı cümğa kişleri bilen barışağızını da şuşu matur mehabbet binanın koynar sahnesinden yakınlı kaynar selamlarını barışağız ana şükürem. Dostlar, tuğanlar, muhterem konaklar, yakınlar. Mene bugün siz bizning şadlığımızla ortaklaşırga deb şuşu matur zalga keldiniz. Hem biz bek baxtli. Şundan da köpten xiyallangan xiyalim bugün benim turmuşqa aşa, Allahu şükür. Endi mümkün kadar bulduralgancha tırışıp, irenip, barsın da жетişirge tırışıp biz endi bugün sizge matur jırlarımni әзірләдім, matur jırlarımızını әзірләдік. Siz bugün bizden әллә ниндидер зур шоулар көтмәгез. Biz sizni matur jırlar тыңларга чакырдык. Килештекме? Һәм әлбәттә Кушылып жырлап отырыгыз, чөнки сезнең энергетикагыз мине тагын да үсендерә. Чөнки әлемдә каушап та торам, тамак та кибеп тора. Әмма ләкин ничек кенә булмасын, бүгенге кич сезнең дә, минем дә күңелләрдә мәңгегә истә калып, һәм әлбәттә безнең шушы илһам инструменталь ансамбленә олы юлга озатып булсын әле. Бик рәхмәт. Әлегенә яңгыраган җыр Бәхет үшін әллә күп керек дип аталган җыр иде. Галина Кәримова сүзләренә язган җырым. Күп кенә үземнең киләремә язылган җырларны бүген башкарырмын. Әлбәттә аларның барысы да диярлек сезгә таныш. Әйдәгез, менә хәзер башкарачагын шулай ук бергәләп җырлап, бөтен зал белән җырлап утырыйк әле. Чөнки тормыш нинди генә катлаулы булмасын, адәм баласына елмаеп, куелган максатларына ирешеп, сөенеп, алга омтылып, өметләнеп, шул өметләр белән яшәргә тиеш. Рәзинә Сәйетгәрәева сүзләренә язган җырым: Елмайыгыз, елмаеп яшәгез. Каушама, кайгырма, курыкма, сине тикшерергә тамашачы килмәгән, барысы да живой бара, шуңа күрә син бит барыбер язылган җырга өйрәнгән кеше диде. Башлыйсың да кабаттан җырлыйсың диде. Килештек? Киттек кабаттан. Безнең бүген генераль репетиция бит инде. Нишлисең инде моңа хәтлек башка җирдә куя алмагач. Җырлайыгыз. Матурлыкны аңлый белә күңел генә, һәр кемнең дә күңеленә бәйрәм кирәк. Шуңа күрә елмаерга кирәк күбрәк. Ак чәчәкләр үсен барыр юлыгызга, саңгыл башылар сайрап торсын талыгызда. Йылыгыз кайнар нур һәм шатлык торсын. Soğandan günde yaş güne tırsın.
Күздән тора бәйрәм матур тормыш, елмайганга усал була алмый язмыш. Матур талгана күнек сайрый кышлар, көнебезне елмаюдан башлый кызлар. Безгә кояш йөрсә таңнан көлеп тора, ничек елмаерга икән таңнан тора. Елмаерга сәбәп тапсаң сәбәп була, күзләреңгә кәеф булса йылы буңар кәләп. Елмаегыз, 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 матур үтсен кичләрегез, таңнарыгыз. Чынлашсын айларыгыз, хыялыгыз. Елмаегыз, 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 матур үтсен кичләрегез, таңнарыгыз. Чынлашсын айларыгыз, хыялыгыз. Елмаегыз, елмаегыз, елмаегыз. Yılmayınız, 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 matur ütsün kişileriniz, tağlarınız. Şınılamasın ıylarınız, hıyalınız. Yılmayınız, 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 matur ütsün kişileriniz, tağlarınız. Şınılamasın ıylarınız, hıyalınız. Yılmayınız, yılmayınız, yılmayınız. Şınılamasın ıylarınız, hıyalınız. Yılmayınız, yılmayınız kızlar, yılmayınız. Bizə rəhmət Regina, həm Diana, bizim büyüşü kızlarımız. Bizə rəhmət sizə. Rəhmət, indi mənə özüm jırlayım. Mənə bu yılmayırlı jırın bitində mən 1000 tapqır jırlağanmındır indi. Aşığım bir kilməgəyə. Nişik şulay butalarga bulayındı deyip jırlay jırladım, biləsizmi? Ol bet şulay, konkursqa barğanda da şulay. İğrenəsin, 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 indi mənə 100% sen bu jırını biləsingdir kebek. Lakin mənə kimningdir көзі тиеміш ұнда, энергиясы мұшында, нәсәдір ішлерде, қауышада сәхнә бит ол. Шуңа күрә сәхнәдә ниндидер бір көчле энергиялы болсаң мына жеңіп була бит ол сәхнәне дуслар. Ә инде менә минем монда рәхмәт дуслар. Рәхмәт. Менә иң кайгырганы менә 4-нче рәттә укытучы Венера Хатымова утыра. Ул инде аның инде менә беләсезме, мин күз алдыма китерәм инде аның кайгырганын. Чөнки мин бит аның укучысы Лилия. Тагын bir-iki repetitsiya ясыйсың калган дигәндер инде Венера Хатымова. Canım, Nakrasınski batalayınca bu şeşekte. Neyse bir alkışlar gibi geldi. Vенера Хатымова. Size rahmet siz yaşında mahkum olup bize kısınları. Size rahmet. Hem benim tağım bir kişi benim eniyim. Залда һәм ул инде шулай ук инде кайгырып утыра минем өчен энәсенә җибенә хәтлек бөтен башымнан аягыма карап кайгырып утыра. Бөтен әниләр дә шулай бит инде дуслар. Әле җитмәсә әниләр бәйләрне алдыннан ничек кайгырмасын инде баласы өчен име. Шуңа әнкәйгә дә рәхмәт. Аннары әле без аның белән шулай кая минем әнине дә бастырып менә минем әни Aktarlı şırayımız Zübeyir Ağlı'na gidip ciddi ol. Rahmet.
Анда минем туганнарым да, апаларым да бар. Менә. Әни кайгырма. Йөреп чыгабыз. Монда беләсезме? 1000 халык, аларның энергиясе, алар бит сөенеп, шатланып, минем иҗатташ дусларымны карарга килгәннәр. Шулай бит. Каушасак та, буташсак та, шул Илья Муллагалиев инде мин. Барыбер үзгәрмим, тегеләй әйтсәм дә, булай әйтсәм дә була инде ул. Шуңа менә хәзер җырлаячак җырым. Ул беләсезме? Аның алдынан берничә сүз әйтәсем килә. Менә сезнең һәрберегезнең дә гомер китабыгыз никадәр калын булала, менә шундый калынлыкта булсын иде. Аның эше мәгънәле, иманлы, акыллы, кирәкле, файдалы мәгълүмат белән тулган булсын. Чөнки кеше тормышы ул шуның хәтле бер мизгел икәнен менә мин әле генә 43 яшемә җиткәч кенә аңладым. Шуңа һәрбер мизгелнең кадерен белеп, яратып, яратылып, булганына сөенеп яшәгез дуслар. Алдагы җырым Рәлия Кәримова, Галия Сафиуллина сүзләренә язылган җырым Гомер китабы. Yaşlı, üzülür
Yaşlık mizgilleri Рәхмәт. Шуннан да артист кешенең аның иң күңел була торган мизгеле ул алкышлар һәм инде чәчәкләр, дуслар. Менә беләсезме, дуслар, яши гомернең мизгелен аңладым дип әйттем ич. Әниемнең дә хәләтен балалар өчен җип кайгырганын мин үзем әни булгач кына аңлый башладым. Һәм менә хәзер сезгә бер бик матур җыр бүләк итәсем килә, чөнки залда утыручыларның инде бөтенегезнең дә диярлек шулай ук балалары, янәшәсендә бар һәм уллары, кызлары бардыр. Бу җыр сезгә таныш, яраткан җырларымның берсе. Без бу җырны бик озак яздык Эльвира Сафина белән, чөнки Миянның инде тарихында берничә тапкыр сөйләгәнем булды. Бүген инде кабатлап тормыйм. 16 ел язылган җыр бу, чөнки һәрбер куплеты аның минем балаларыма багышланган. Минем балаларым, Аллага шөкер, 4-се дә 4 ел фасылында тудылар. Шуңа күрә мин сезгә хәзер бу җырны тәкъдим бүләк итәм. Әйдәгез, Эльвира Сафина сүзләренә әниләр бәхете. Yanında kız bağlan
Yasılışı tezir durmuşumda Rahmetlimin bikte yazmışıma Bik bəxtli emin bulubuna Kişiresim güle patlıqını da Матур шигырьләр бергәнегез өчен шуннан да күңелләргә кирип айкап чыгара торган аның сүзләре. Балачак, әйдәгез әле, туган нигезгә, әткәй-әнкәй йортына шушы тематиканы дәвам итеп кайтып килик әле. Бәбкәләр саклап биргән аланнарга. Гөләра Шарипова сүзләренә язган җырым Гөрләүкле балачак. Әйдәгез бергәләп җырлыйбыз, дуслар. Киттек балачакка! Гөрләүкләргә карыйм да, балачак төшә искә. Кагаз кимәм кар суында, акты китте гөл истә. Без үскәндә елгаларда, акты ярыннан башып, күзәтү рәхәт иде. Елга ярына басып, арсынлары ташыйды. Асып дигән мәшиләр, хәзерде шишмәдә. Taşışı diksiler, arzuları taşıydı. Asıp düğün teşiler, hazırdı şişmeden de. Su taşışı diksiler. İdi işi su bulsa da, yedirmedi biler. Uşaqlıqda kirek-ide, qaldı sağlıq silərdə. Əlilərdə bilməydi, qayıdan işləb yerdə. Rəxət idi tuzqanaqlar, təmdi yerlər qurulu. Xəzər idi dəstək gəbə, uyunan
Жыр буйына өскен балалар бит юкса біз яр буйында бала күрсәк үгәтүгә шешебез үзгәрдек шуны үзгәрдек барган сайын яшебез ясулышы гашигында елмаеп кояш кебек бала чакта кайтып килдек гөрләүләрне күреп ясулышы гашигында елмаеп кояш кебек бала чакта кайтып килдек гөрләүләрне күреп бала чакта кайтып килдек гөрләүләрне күреп балача Башка барып җитеп булмый әле менә. Сезгә дә киләм әле обязательно. Моңаеп утырмагыз ярыймы? Менә моннан киткәч, әзрәк җайсызрак җырларга, шуңа күрә бер тирәдәге әйләнеп йөриләр диярсез инде. Дуслар, менә әнигә әйтәсем килә шуны, менә шуны хәтлек молодец ул безнең әни күз генә тимәсен. Бөтен теге юлның бузлавыгын да, төрле авыртуларны да менә читкә куеп, ул бүген безнең залда. Әтине дә кыстаклап караган идем. Ләкин әтигә 85 яшь була бит инде. Менә ничек аны яңмыйча шундый өлкән кешене, әни безнең 75 кенә яшьлек әле. Шуңа күрә ул әле яшьрәк. Ләкин әтигә инде ярар инде, бармый инде кызым дигәч ярар инде диде инде. Хәтерегездә булса, инде ул менә шушы пирамида сәхнәсенә узган концертында гармуннарын, хромкаларын тартып, җырлап, рәхәтләндереп йөргән иде инде. Бу елда да шулай итәсе килгән иде, ләкин ярар, исән саулана булсыннар, сәламәт кенә булсыннар. Менә аларга багышлап тагын бер җыр җырлыйм. Бу җыр махсус аларга багышланды. Айгөл Валиуллина сүзләренә азнакай да яшәп иҗат итүче Айгөл Валиуллинаның бик матур сүзенә язылган. Балаларда синең яшьлегең барлык әти-әниләргә дә балаларыннан бүләк булып үссен. Әйгөл, махсус әнкәй, сезнең өчен, синең өчен. Sağışlarıma gönül zaniyet Sin boynuma yaşlı dürgenge Dürgenge demek oldu yollarına Üstüne korktu dürgenge Oh
Cəmiyyətinin reisi Vasim Xuzayanoviç Vahidov. O bizni hər vaxt şülaymatı çeşəkləri və matı sizləri bilə siyindirib, bizni avqanışlarını jiyib yürtüşü. Xeyirli keyş, hürmetli tamaşaçılar, kazanlılar, bugün sahnede ilk tematur konsert. Yaktaşımız Tataristan'ın at kazanın artistkası bugün birinci tapır Rajun'da instrumental ansambl bilen şuşunday konsept koyar. Piramida bir halkını jivi bulay jingiliş tuğul, özünüz bilesiz. Zal tolumunda, şakırım tolu, bütün ülkenin tolu yaratırlar, benim yaratırlar. O yüzden yıllar böyle şuşu Tataristan'da ana tuğul, bütün Rusya'nın ülkelerinde batır konsertler biri, avullarda, şehirlerde, kar basularında, başka yerlere motoritek konsertler, şonkülede yaratarlar. Ömümen Aktanış bitinde olup, özünüz bilesiz, icraçılar yağı. Kimler bine bilmeyi, icraçılarının başşabikesi Elfi Yapan'ı, şöyle beteriz. Aktanış yağında. Zanlıkla Elfi Yapan. Ve onlar günlerinde, yaş yaşlılar beteriz, ülken bol icraçılardan örnek alıp, bizim Artur İslam'ın kimlere bilmeyi, Hinden legendar icraçı Asaf Valiyev, Gazinur Farukşin, Azat Timirşehir, özümüzün kompozitorlar, onlar jırda yazarlar, sözlerinde yazarlar, bizlerin paturda çağırırlar. İlgiz Zakirov kompozitör, İnsan Habibulli, hem başkalar. Ona göre ben bugün Aktanışlar isminden Liliye, Sina, icat içinde, jar içinde umutlar dilip, biz seninle gururlanamız. İsenlik, sağlık olsun. En iyi gezgiliyen, yine bir yakşı bilen hediyenizde de bu şişeklerden ona birlikte şişeklerden birlikte o kadar. Amine Aktanışlar, Barok Aktanışlar isimden bana şuşunda rahmet katını tapışırız. O koptarmayı icat içinde zor uğuşlarga erişken için Leyliye Singa bütün Aktanışlar isminden rahmet katını tapışırız. Rahmet. Vazirler bize geldiğiniz için. Güzel rahmet sizge. Alkışlayın arkadaşlar. Dostlar, hazır indi bir sahnege özümün icatdaş dostumla. Bilesiniz, nendigine iş işlesen de, nendigine maksatka erişen desen, senin yolunda, senin turmuşunda, senin dileğini hem senin işlerini hoplavuşu kişiler
янәшәдә булса гына барлык эшне эшләп була. Менә хәзер мин сәхнә түренә шулай ук бик талантлы егетне чакырасым килә. Үзбәкстанда туган, Азнакайда үскән, төрле телләрдә җырлый, әмма ләкин татар җырларын, татар моңына гашыйк булган егетебез. Җырчы да ул, биюче дә ул, әйдәгез әле. Шулай ук кайнар алкышлар белән аны каршы алыгыз әле. Рифат Хөснияров! Şuşa jırın güzelliğe tuktaptır, şuşa güzelliğe tuktaptır. Şuşa jırın sözler avtırı güzelliğe gayfülüm dostlar, sizden güçlü alkışlarınız. Benim bu kendi dostum, Ekin
Elbette ki men özüm icad ettim dostlar. Men özüm icad ettim bu жерден keyin. Rahmat dostlar. Rahmat. Şununda bugün bek mucizalı kech ham shu yerdan boshlaysam keldi chunki men O'zbekiston yoqlarında tug'an bo'lsam da 4 yaşından beri Oznaqayımda benim ebi babalarımның tuğan yağı, tuğan yurtu Egirji avulu Oznaqay rayonunda o'sdim dostlar. Hem әлеге җырны шулай ук мен инде менә клиптан күргәнегезчә үземнең шул үскән ягыма Ознақайыма багышладым. Гомумән кая гына килмәсәң дә артист кеше өчен тамашачы туган бит инде ул, шулай бит инде. Менә 1 сәгать, 2 сәгать дәвамында без шул хәтлек туганлашып бетәбез достар. Һәм аерылышсыз да килмисезнең белән. Шулай бит достар, әйдәгез, үзегез өчен нык кушап алыңыз. Bugün şunanda dolqınlandırgıç mezgillerinin birisi, çünkü менә әле шигырь алдыннан үзендә biraz başta бик җыелган кебек, но хәзер җыелган инде. Әйе. Торам бит сезнең каршыгызда шулай бит. Буем сыным шушында, Аллага шөкер. Һәм шуны әйтәсе килә достар. Бүгенге кич шунанда безнең өчен бик мөгъҗизалы кич. Чөнки без бу кичкә bir gene ayda түгел, 2 gene de ayda түгел, bir gene yılda түгел. İndi bir neçe yıl aldan әзерләнә башладык. Лилия миңа bir 2 yıl элек инде бу теманы әйтә башлаганы Эдәл Рифат. Группа ясыйгалы, безнең шундый матур җырларыбыз бар, Шуларны минусовкага гына түгел, мәшәй тере тавыш белән чыгып җырлыйсы килә бит. Тере тавыш белән дип. Мин вакытта бик күп кавер группалар белән хезмәттәшлек итәдерим һәм әйтәм Лилия, давай уйлаштырып битрик әле дип. Без инде моның планнарын да язып куйган идек инде. Һәм менә кирәк бит җәй көне шушы буш вакытлар табып, без аның белән утырып, кабаттан шушы теманы күтәреп, әйдәгеле бу елны эшлик инде дип, шушы хыялыбызны тормышка ашырдык. Көрәмез алда үзебезнекеләр, якын йөзләр, достлар, рәхмәт бик зур шулай торып хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Һәм уңышлы булсын бүгенге концертыбыз, күңелләрегезгә хуш килсен, җырларыбыз, тавышларыбыз, моңнарыбыз. Чираттагы җырында шулай сезнең белән рәхәтләндереп җырлыйсы килә. Матур җәй айларын искә төшереп, әйдәгез әле, җиләк җыеп кайтыйк әле. Сезнең өчен Керәшен халык җыры, җыйдым, җиләк. Бергәләп җырлыйбыз, достлар. Sizden bize gerek alkışlar. Kübürek alkışlar sayın yaxşıran җырлыйбыз be.
Hem bizim İlhan Türkmen büyücü kızlarımız. Size güçlü alkışlar dostlar. İlhan Türkmen sizden güçlü alkışlar. Hem dostlar, şunu aytib uzasım kile. Biz Liliya bilan, mine Liliya aytib uzgandir endi bizning do'stligimizga endi 15 yil to'lib kele. İcad do'stligimizga dostlar. Hem bilasizmi, bizni mine bir necha qiziq faktlar beyli. Umuman olganda mine ruslarda ona karma deb ataylar deyman. Bizde tatarlarda yazmışdan uzmuş deb deydilar ona. Şulay deydi. Mene şunu bir kichkinagina istoriya söylab o'tazim keladi sizga. 7 yosh bo'lganda menga o vaqtda bek populyar edi endi playerlar, naushniklar, shunday kassetni playerlar. Otna sayin biz subota sayin ovuldan Oznaqayga bozorga tushadik. Men bek to'lqinlanib kutadim bu kunni, chunki o kunda men o'zimga biror yangi kasset olib qaytadim bozordan. Shu kassetimni otnalar bo'yi tinglaydirim kelasi shinbega qadar. Ham mana endi bir shinba kunni biz bozorga tushib, shunday bir qiziqligina bir kasset oldik. Onun ismi Bizning Sheri Vatan. Bireriz hatırlayman. Bizning Sheri degan bir kasset chiqqan 98-yilda. Yo'qmi? Ya'ni olaysa esingizga tushiradi. Hem bu kassetning siri narsada, onda rus ham chet el jillarini tatarcha aytib jirlar. Qabzi o'nbilda eng birinchi jir, u vaqtda bek populyar jir, Ветер с моря dul jiri, Nataliya boshqargan. Shuni kimdir shu xatlik, ey, Равиль. Давай, напомни, пожалуйста. Minen deyip motor ittirib, tatar şekilde boshqarib ataşa shuni. Kim deb o'ylaysiz? Liliya Mullagaliyeva, albatta. Oyshu o'nbilda ishida yozilgan Liliya Mullagaliyeva deb, onun bildiğin familiyasi sразу boshqa kirib qolgan. Liliya Mullagaliyeva ekan. Shundan so'ng men bu jirni jirlab yuriy boshladim-da, bir zaman meni ani eshitib oldim damini. Tak. Nu-ka, narsa jirlaysan sen yanda deb. Men chaqirib, men hali vaqtda jirlagim yo'q. Men chaqirib oldi-da, jirlab ko'rsatdi bu jirni deb. Jirlab ko'rsatdim ularga. Jil istedingizden, qayga gidiyor deb jirladim. Tak, ты же поешь, ты menga aytadi. Shundan so'ng bu meni asiniy balga chiqarib jirlatdi o'sha. Şulay bo'ldi. Bu uzoq jirlab yurmayman. Mana shundan nechikdir mening tovushim eshitmish quloqqa yotishildi. Ko'p jirlarni tinglay boshladim ham. Mana bu maktabni tamomlab, 17 yoshim to'lib, men Qozon davlat madaniyat ham san'at universitetini o'qirga kirdim. Tag'in bir fakt bizni bayli. Shusha o'quv yurtimiz. Do'stlar, nedek olqishlaylar bizning institutimizga. Bir sayı talantlı yaşlarımız çıkıpara. Hem daha bir büyük zor fakt bizni beylavuşu, ol da olsa, bizning ustazımız, bizning okutuşumuz, bizning legendamız, muzımız, Rossiyaning ham Tatarstanning xalq artisti Venera Xatma Ganiyeva dostlar. Bizde Venera Xatmaning şagirdlari, Venera Xatmaning sizga, Yuzurahmat sizga. Venera Xatmaning birinchi chiqarilishi do'stlar. G'ururligi, ham bizda shunday g'ururliklari. Yuzurahmat Venera Xatmaning bizni shunday belaningiz uchun. Alkışlar sizin için.
Рахмат, dünya рахматыңдар. Рахмат. Һәм шушы матур фактлар безне чыннан да менә бит бәйли бит дуслар. Үзе бер мөгъҗиза. Шулай бит. Шулай. Һәм концертыбызны дәвам итеп, чираттагы бик матур җырны башкарыйсым килә. Лилия инде әйтеп узды. Мин башка телләрдә дә бик яратып җырлыйм. Бераз Восток темасын чыгарыйк әле шушында. Түрк телендә җыр. Bu kadar mı? Gittik. Böyle bir yerge dilevşiler bir kurt. Aha! Kozansız hazır mı? Hey! Güneşi bilmez, bilmezsen şunun dizaynı kaybım be. Haykırmaksa aşkın ayağımı, bunlar arasında yer kaybım be. Ne güzel, ne hasar, kaldığına aşkından. Ne arar, ne sorar, vefasızlıktan yar. Bu kadar mı, bu kadar mı, acımasız oldun sen. Bu kadar mı, bu kadar mı, her dediğinde aramadın neden. Bu kadar mı, bu kadar mı, acımasız oldun sen. Bu kadar mı, bu kadar mı, her dediğinde aramadın neden. Ozan Koyasız'ın alkışlar arasını işitmeyin. Şu an gidin buraya. Güneşi bilmez, say bilmez, şüründe sahibi kaybım be. Haykırmaksa aşka inayım, kullar arasında yer kaybım be. Ne güzel, ne hasar, kaldığına aşkından. Ne arar, ne sorar, vefasız olur zalim yar. Bu kadar mı, bu kadar mı, acımasız oldun sen. Bu kadar mı, bu kadar mı, her dediğinde aramadın neden. Bu kadar mı, bu kadar mı, acımasız oldun sen. Bu kadar mı, bu kadar mı, her dediğinde aramadın neden. Bu kadar mı, bu kadar, bu kadar mı, bu kadar mı, acımasız oldun sen. Bu kadar mı, bu kadar mı, her dediğinde aramadın neden. Bu kadar mı, bu kadar mı, acımasız oldun sen. Bu kadar mı, bu kadar mı, her dediğinde aramadın neden. Bu kadar mı, bir ay kadar mı, bana değdiğin sözler nerede. O kadar mı, halay kalay mı, kalbim kır ama hala sevdiğim yanar. Bu kadar mı, bu kadar mı, acımasız oldun sen. Bu kadar mı, bu kadar mı, her dediğinde aramadın neden. Bu kadar mı, bu kadar mı, acımasız oldun sen. Bu kadar mı, bu kadar mı, her dediğinde aramadın neden. Rifat Hüsniyanov. Bu kadar mı, bu kadar mı, acımasız oldun sen. Bu kadar mı, bu kadar mı, her dediğinde aramadın neden. Bu kadar mı, bu kadar mı, acımasız oldun sen. Bu kadar mı, bu kadar mı, her dediğinde aramadın neden. Rahmet dostlar. Rahmet Kozan. Rahmet. Dostlar, programımızda devam etamiz. Hem sahnege men bek tilab bizning biyuvchi qizlarni chaqiram, alar shu temani davom etarlar sizning uchun. Rahmat.
Regina Handiana. Charleville. Югаласың келсе, җилләр белән, чарасыздан җир шитенә китеп, язмыш сынаулары сынаганда, кайчагында үзәгеңә үтеп, якты көннән, кайчак кара төннән, бөтен җаның белән туйсаң да, яшәү тәмен, яшәү мәгънәсен югалткандай итеп туйсаң да, җир убылса, барыр юлларында, өметләрең синең өзелсә, бәхетлеләр арасында тик син бер бәхетсез кебек сизелсә, тыңла әле, сиңа бер җыр җырлыйм. Һәрбер сүзен җаннарыңа сеңдер. Ышан миңа, иң бәхетле кеше бу дөньяда бүген бары синдер, синдер, синдер. Кайчанда мин бәхетсез димә, гомерләрең син дигәнчә үтмәсә дә, эшләреңдәге уңышлар көтмәсә дә, кайчагында ашарыма җитмәсә дә, мин бәхетсез димә. Кайчанда мин бәхетсез димә, якыннарың бер көн сине ташласа да, гомер юлын яңадан башласаң да, килеп әгәр үзләреңә таш яуса да, мин бәхетсез димә. Бәхетсез димә. Мин бәхетсез димә. Мин бәхетсез димә. Кайчанда мин бәхетсез димә, авырлыктан сынсаң, сыгылсаң да, абынып ялгыш кына егылсаң да, күз яшенә буылып тыгылсаң да, мин бәхетсез димә. Кайчанда мин бәхетсез димә, җан дусларың әгәр сине сатсалар да, тормышыңны өр-яңадан башласаң да, килеп әгәр үзләреңә таш яуса да, мин бәхетсез димә. Бәхетсез димә. Мин бәхетсез димә. Мин бәхетсез димә. Мин бәхетсез
Менә шулай иттереп карадым да, 2 төрле туфли киеп чыккан. Дим тагын бер сыңар туфлини алып чыгып бирин дә, Руслан. Бу хәтта галәмәт белән юк әле. Шундый җырдан соң күзем төште, әстәгъфирулла мәйтәм, бу ут төшәме? Сәхнә арты караңгы. Әстәгъфирулла. Яши туфли берсе. Менә әле Клара апа, башым эшләми башлады әле. Яши туфли күргәч. Шушы хәтлек әйтәләр яны. Вообще-то безгә бара ул. Без бит куыклар. Актаныш районында Зөбейр авылының печкасы бар аның шундай. Куыклар дигән. Алар сыңар туфли белән сыңар гәлүшләр гыбыр иткәннәр. Ну бу специально түгел мала, шулай туры килде. Шунда мине киендирүче дә, бизәндирүче дә, Рифат та, яшерин киямы мине апай. Монсы тагын нәрсә? Алып куй. Давай җаным. Алла бар икән күрәселәр. Әлбит Татар информ прямо эфирга төшерә. Эттен дөнья белдем. Булай булган юк ималар. Менә теләсәң дә булмый бит ул. Алла, шундый серьезный җырларга тиешми. Гомән җылмаярга тиеште уйлыйм. Әстәгъфирулла. Ой, аның бит әле ярага да бар. Яры булмаса да җырлап чыгарыйм. Әйме хәбит ләсәнсә кисәләр дә, модл диләр дә бетте китте вәсәләм. Дуслар, вообще менә шушы коронавирустан соң 2 Клара апа! Киләле бәгърем! Киләле бравы! Китә булса белмидем дә, валлаһи. Рәхмәт мüşkür. Kulağının orta kulakta kalgan, aldı kilip düştü. Добрый вечер, дамы и господа. Сегодня очень красивый праздник, такой сольный концерт. Я просто вышла, вот, так как понравилось это произведение, и мы очень довольны. Значит, я вам, Лилия, букет цветов. И, значит, подарок, деликатесы конские. Это от фермера. Будьте добры, встаньте, пожалуйста, Али Маликович Сулейманов. Встаньте, пожалуйста. Фермер производства конских деликатесов. Keresiz qazılık aşarına barımız kadar ciddi. Rahmet yesin Clara hanım, rahmet yesin. Bir gerek kımesti oldu bu. Ey rahmet. Mene dostlar, bilesizmi? Koronavirustan soň 2 eybirim aksadı, bilesizmi? 2 eybirini yo'qoldim. Anın birisi zihin, xatir. İkincisi Күз күрмей. Менә беләсезме, шигырьнең сүзен ятларга, әҗирнең сүзен ятларга кирәк, аңа хәтер кирәк бит инде, әйме? Ул юк. Шуннан монда язып идән тутырган булдым инде. Күз тә юк, күрмей. Нәрсәгә яздым инде мин аны абайлап кына шунда йөрим инде, белсәгез. Күбрәк коронавируска шигырьләгәнчегә хәтлек җырлана. Şu bir-iki yama jır var, ansına indi как-нибудь birgelep şunda jırıp çıkarız yarayma. Hazır mı? Tanışlanabız da. Tağın bir bik şunday. Jıl sizge bölüge gitesim kile mine 50 jırlanan jırның en бәхетсіз dinlediniz. Sözlerini tınlap oturgansızdır. Hem mine hazır jırlayışaq jırның sözlerini Gülüse Şahban yazdı. Gülüse Şahban eskitmeli, motor şiirler, jırlar bölüge düşe şaire.
Һәм кызганычка каршы ул бүген залда юк. Ләкин мин аның җырларын, сүзләрен, шигырьләрен бер кат укыганда минем аңа көем туа. Аллаһ Тәгалә аңа гомерләр бирсен. Закир Шахван белән бергә тигез матур гомерләр гомер итәргә язсын. Һәм менә хәзер җырлаячак җыр дуслар безнең арабыздан киткән якыннарыбыз, туганнарыбыз, дусларыбыз, бөек шәхесләребезгә бер дуга булып ирешсен иде. Әйдәгез, аларны искә төшереп китик. Мин аларны хөрмәтләп, зурлап, шушы җырыма клип төшергән идем. Һәм ул клипны карарбыз һәм җырларбыз. Күңелем тулып, җылап җибәрмәсәм, бу җырны җырлап чыга алсам, инде кеше килә җиргә, кеше китә дип атала әлеге җыр. Җиргә кеше китә, кала бары аның эзләре. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала әйтелмәгән сүзләре. Кеше килә җиргә, кеше Кала әйтелмәгән сүзләре. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала җырланмаган җырлары. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала үтелмәгән юллары. Кеше килә җиргә, кеше китә, кала үтелмәгән юллары. Кеше килә җиргә, кеше китә, үзе белән бар серләрен алып. Кеше килә җиргә, кеше китә, якыннарын сагышларга салып. Хуш дияргә хәтта онытып, кеше килә җиргә, кеше китә, калган кеше кала ут ягып. Кеше килә җиргә, кеше китә, хуш дияргә хәтта Кеше килә җиргә, кеше китә, калган кеше кала ут йотып. Кеше килә җиргә, кеше китә, калган кеше кала ут йотып. Татарстанның ат казанган артисты Юлия Муллагалиева. Юлия Муллагалиева.
Бик зур рәхмәт. Менә Хәния апа Фәрхи белән дә шуның хәтле күп гастрольләрдә йөргән идек. Аллага шөкер, мин аның янәшәсендә утырып, аның белән бер гримеркада чишенеп, аның белән серләшеп, сөйләшеп, җырлашып калырга җитешә алдым. Шуңа күрә әйдәгез әле Хәния апаның да җырларын искә төшереп китик әле хәзер, дуслар. Аның бик матур җырларын сезгә бүләк итәсем килә менә. Аның башкаруындагы шушы ялгышасыз дигән җырны мин аның ул җырлаган вакытта да шуның хәтле мөкиббән китеп тыңлый идем. Илдар Юзеев иҗат иткән җыр, Рәис Ханнанов кие ялгышасыз. Әйдәгез әле бергәләп җырлыйк әле.
hem yigitleri, hem kızları. Hem şolay tağın bir bik matur jırын әйдәгез бергәләп җырлыйбыз. Ризван абый Хакимов иҗат иткән җыр балаларга Фатиха. Әйдәгез җырлыйбызмы бергәләп? Әйдәгез искә төшереп китик әле. Шулай үземнең тагын бер бик матур җырымны җырлыйсым килә. Бу минем Илсурыма аның белән әле танышып, ана йөргән вакытта язылган җырым нәнәт аңа багышланган. Һәм аның да шулай ук минем өчен кайгырып, минем өчен янып, инде бөтен теләге аның менә шулай исән-сау үтеп китсен дә, Лилия ширгә бирелә күрмәсен, нервысын сакласын дип, ул да шулай кайгырып йөри инде бу концертлар вакытында. Һәм аңа да зур терәк булган өчен бик зур рәхмәт. Бу җырны шулай ук беләм, менә залда утыручыларның
исенә әйтим, ләкин шуның хәтле мәктәптән китеп үзләренең тормыш иптәшләренә багышлап, миннән хатлар язып, социаль челтәрләрдә язып, мин ул җырларны аларга җибәргәнем булды. Шуңа күрә әйдәгез искә төшереп китәбез. Күптән ди җырым. Гөлшат апа Зәйнәшева сүзләренә язган җыр «Мәхәббәтем сиңа көч бирсен». Yıraklарға gitsen yalnız yürüme, şın yoldaşlar sina yoldaksın. Salgın jil dağlar qarşı ise мәхәббәтем сине жылытсын. Салқын жел дауыллар қарсы ise мәхәббәтем сине жылытсын. Кайгы килсә, башың ия күрмә, өмет сиңа канат үстерсен. Авырлыклар баса иңнәреңне, мәхәббәтем сиңа көч бирсен. Ağırlıklar basa iğnerine, мәхәббәтем сиңа көч бирсен. Күләгәләр төшсә тәрәзәңә, каплап алсу таңнар балкышын. Кояш юк көндәге кояш булыр, мәхәббәтем сиңа Kıyaş yok gündədə, kıyaş olur, məxəbbətim sina qalxasın, məxəbbətim sina Sandroş'uz Bilya Muğalima. Biz rahmet. Eğer şuşulukta gittik. Tuğan günlerin beylem yetişkiler için maksus jır. Tuğan gün beylem, dip atalarındaki jırımız. Rahmet.